Onun işini pişirmek, burada küresini pişirenlerin şuna göre kalben gelgen şey. Он 9 елда районның главасы алыгыз мәктәпне сәләткә бирәм, әгәр аны яңадан төзесәгез дип безгә килгәчтен, мин үзебезнең авылыбызның минем классташым Гүзәлиягә килдем. Әйдәгез шундый бер үзәк төзибез яшьләр өчен, авылны шуның белән җанландырабыз тагыда дип. Шунда инде хәзер шул бер смена булганнан, хәзер инде ул безнең җәй буе 4 смена һәм ел буе эшли торган менә шундый үзәккә әйләнде. Башында Гүзәлия Зәйтина һәм Шәүкәт Сөләйманов тора. Biz bit bu avda туып үскән кешеләр. Безнең нигезләр монда, тамырлар монда, безнең туганнар монда бит. Безнең нәселебез бик зур, сәкиннәр нәселе. Туганнарыбыз да шуңа күрә күп. Яллар бөтен авыл халкы бит инде без бер-беребезне бик әйләп беләбез. Әтәниләр монда күмелгән. Безнең туган як бары бер тарта. Аның ишелеп төшү бер дә күрәсе килми ишелгәннәрен. Шуңа күрә хәлдән килгәнчә кемгә нәрсә кирәк. Безне өйрәттеләр бу эшләргә. Һәр кешегә шуңа күрә тырышабыз булса. Безнең авыл мәгариф буенча һәр вакыт алда иде ул. Һәм менә шул кешеләр кайтып, укытучыларыбыз көчле иде. Алар монда килделәр, күренеп торган энергия. Шул энергия белән сәләт тә кушылып, һичшиксез сәләт тә үсәчәк, авылда үсәчәк. Бабатам кабыктан тирә-якны тетрәндерә. Әһәмият улы сезләр икенче гаилә. 8 ташлы йылдыз йөрәгемдә билгелеме тарафларыңа аны кушылып атлыймын бикә. Күзләремә карау җитми карау үзәгемә. Безнең кыдрәт эшкә саймый янар туда бәрә. Тезегән дөньяда шатлык уртагай бүленә. Сагышта бүленә, шөкер без гаилә. По правде говоря, я не верил, что мы вместе вот такое построим. Вот положа руку на сердце. Вообще повезло кызылтишминцам, не только тишминцам и Батыровскому району, да, что такие мудрые, на самом деле, люди есть, живут, родились с этой деревни. Это образец. Только так можно возрождать Россию, возрождать деревень. Не должны пустовать эти деревни, не должны там уменьшаться количество людей. Наоборот, я считаю, что надо создать условия, чтобы каждый человек, который вырос в деревне, да, пусть он едет, учится, работает, но надо ему дать пример, строить что-то у себя в деревне, поддержать деревню, она должна жить. И действительно, это самый лучший, самый яркий, самый прекрасный пример для всей России. У нас есть программа развития деревни, программа развития Сарят-Батыр. И по этой программе, считаю, до 50-го года у нас очень большие планы. У нас в планах здесь построить среднюю школу, детский сад, отремонтировать и создать музей деревни. В планах создать еще туристическое направление, построить гостиницу дополнительную на 15 мест. В наших планах привлекать как можно больше молодежи, чтобы молодежь возвращалась в деревню. Biz килеп шашырки. Bize de minne. Şerki kuvvet uzgan gımer. Tatarlık түгел микән. Әйләнәҗи зыр килә ырчык валям юлында. Әйләнәсе уйланасы иде шуннан. Туктап шерки куйган. Менә без уйлана торган кешеләр. Biz şirki kumabız. Biz bilim topluyuz. Biz aldağı kinde teribüsünü medinatımızı üstlerge jinabız. Değil mi? Илән тамырлы, данлыклы авылның киләчәге өметле. Чөнки аның халкы тырыш һәм иң мөһиме авылын ярата.